Әссәламү алейкум ва рахматуллаһ. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Әшһәду ән ла илаһа иллаллаһ. Әшһәду ән ла илаһа иллаллаһ. Әшһәду әннә Мухаммадан Расулуллаһ. Әшһәду әннә Мухаммадан Расулуллаһ. Хәйя галәс-салах. Хәйя галәс-салах. Хәйя галәл-фәлах. Хәйя галәл-фәлах. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Ла илаһа иллаллаһ. Аллаһумма раббана. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاه والسلام على رسوله محمد وعلى اله واصحابه اجمعين وعلى من تبعهم باحسان الى يوم الدين ثم اما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Барлык галәмнәрне юктан бар кылып, адәм балаларын иксез-чиксез ризыклар белән нигъмәтләндереп торучы Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд, сәнәләребез, мактауларыбыз булса иде. Сөекле пәйгамбәребезгә, юлбашчыбызга, җитәкчебезгә бөтен эшләребездә үрнәк булып торучы сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи вә сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ субханаһу ва тааля һәр барчаларыбызга да хәерле, изге гомерләр насыйп итеп, үзенең кушканнарын үтәп, тыйганнарыннан тыелып, үзенең әмерләренә буйсынган хәлдә, Файдалы гыйлемнәр алып, файдалы, изге, кабул була торган гамәлләр кылып яшәүләрне насыйп кылса иде. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, Ман асбаха минкум аминан фи сирбихи ва муафан фи җасадихи ва лаху куту яумихи кәәннәмә хизәт ләһү дөнья бихазафириһа. Әгәр дә берәү ди, сезнең арагыздан ди, исән имин булып уянса, иртә белән күзен ачып җибәрә, исән имин. Иминлек, ягъни куркыныч әйберләр юк. Имин урамда да, илеңдә дә иминлек. Ва муафан фи җасадихи тәнендә авыру юк. Чир юк. Рәхәтләнеп уянып китте. Рәхәтләнеп йокыга китте. Ва лаху куту яумихи һәм аның ди бер көнлек ризыгы бар ди. Бер көнлек. Бер көнлек ризыгы булса, кәәннәмә хизәт ләһүд дөнья. Әйтерсең лә анарга ди дөньядагы бөтен байлык, бөтен нигъмәт бирелгән кебек булыр ди, бөтен нигъмәт бирелгән анарга. Шушы өч әйберне пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм байлык дигән. Иминлек, икенчесе сәламәтлек, өченчесе ризыгың булу. Бер көнлек ризык, икенче көнгә дә түгел, өченче көнгә дә юк әле. Менә бүген көнең бүгенге ризыгың бар. Шушыннарга шатлан ди. Җәмәгать, менә бу безнең хәлебез хәзер. Менә бу безнең хәлебез. Шушы нигъмәтләргә адәм баласы менә шушы ризыгын ашаган саен нинди генә ризык юк каршыбызда, бер көнлек ризык түгел. Запаслап, ларь, ларьлар тутырылган, холодильниклар тутырылган, базлар тутырылган, бөтен кыяр, помидор, тагын нәрсәләр белән бөтенесен әзерләп куйган. Кыш буена ашап бетерерлек тә түгел. Шифонерыңда киемнәр. Ачасың да, кайсысын кием икән дисең. Тәнеңдә саулык, сәламәтлек. Әз-мәз генә шушында башың авыртып китү, әзрәк башларың чатнау, тамагың авырту, ул инде җәмәгать, ул авыруга, ансы чиргә керми. Әзрәк ул Аллаһ Тәгалә мин монда дип әзрәк сиңа искә төшерә, мин монда, үзеңне әллә кемгә куйма дип. Ләкин менә шушы җәмәгать нигъмәтләр, менә хәзергесе вакыттагы нигъмәтләр бүген Палестина җирендә юк. Уянып китә, өе җимерек, урамда йоклый, әгәр исән калган булса. Җәмәгать балаларны күтәреп, күтәреп кәфенләгәннәр, күтәреп баралар. Күтәреп баралар. Әтисе, әнисе елый гына түгел, андагы кайгының иге-чиге юк җәмәгать, андагы кайгының. Кочаклап елый. Әле ул күтәреп бара, ә кайберсенең балалары ның кисәкләре генә ята җәмәгать. Кисәкләр. Менә шушы хәлгә җаннары тетрәмәгән кешеләр инде дөньяда калмады. Мин мөселманнар турында әйтмим, мөселман булмаганнар инде хәзер баш күтәрә башладылар шушы вәхшәтлеккә. Бүгенгесе көндә җәмәгать, инде 10 меңгә якынлаша барлык корбаннар. Шулар арасында 4 меңнән артык инде, әле үткән җомгада әйткән идек 2 меңнән артык диеп. Хәзер 4 меңнән артты шушы кеше каны түгүчеләрнең корбаннары. Шушы дошманнарның Корбаннары 4 меңнән артык балалар гына, җәмәгать. Монарга, җәмәгать, әйтер сүз юк, хәтта җан тетрәп, урыннан кубып, кешеләр бернинди дә кәеф күтәрә торган әйберләр дә эшләргә тиешле түгел. Әгәр синең намусың булса, әгәр синең йөрәгең үз урынында булса, мөселманнар өчен кайгыра торган булсаң, син бернинди Балаларың белән дә, гаиләң белән дә бернинди дә күңел күтәрә торган бер нәрсә дә эшләргә тиешле түгел. Экскурсиягә дә барырга тиешле түгел син. Син каяда күңел ач, шашлыккамы, нигәме, каядыр болынга чыгып утырыргамы? Ягъни оныт син аларны. Чөнки җәмәгать синдәге булган әйбер шушы байлык, шушы рәхәтлекләр юк кына түгел. Җимерекләр астында, җәмәгать. Хәтта казып алып булмый торган урыннарда, чыгарып булмый торган урыннарда яталар. Бу безнең кардәшләребез. Әгәр дә син вакыт-вакыт күзләреңә шушыны искә төшереп, онытырга да тиешле түгел әлбәттә. Искә төшереп күзең яшьләнмәсә, Һәм сәҗдәгә киткән вакытларыңда шушылар өчен, шушы кардәшләребез өчен дога кылмасаң, кулыңны догага күтәргән вакытта аларны искә төшермәсәң, догаңда елый-елый, бу кешенең, җәмәгать, иманы бик зәгыйфь. Чөнки Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, Ла ю'мину ахадукум хатта юхибба ли ахихи ма юхиббу ли нәфсихи. Сезнең берегез дә ди, чын камил мөселман булмас. Үзенә яратканны башка кешеләр өчен, үзенең кардәше өчен яратмаса ди. Теләмәсә ди шушыны ди. Һәм аның кайгысы ул синең кайгы булырга тиеш. Җәмәгать ул синең милләттәшләрең арасындагы мөселманнар турында гына сүз бармый. Нинди генә телдә сөйләшмәсен, нинди генә төстә булмасын, кайсы гына илдә яшәмәсен, әгәр ул мөселман булса, беренче чиратта Без җәмәгать алар өчен кайгырып, хәтта ашау-эчүдән дә, йокыдан да калырга тиешлебез. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, мисал китереп, менә шушы хадис ул Барометр кебек, термометр шикелле, кешенең температурасын күрсәтә торган әйбер шикелле, синең иманыңның дәрәҗәсен күрсәтә торган хадис менә бу. Мәсәлул муъминина, муъминнәрнең мисалы ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бик кыска гына булган хадистә бик күп нәрсәне аңлата торган эчтәлекле сүзләр әйткән. Мөэминнәрнең мисалы фи тәвәддихим бер-берләрен яратуларында. Яратасыңмы син мөэмин мөселманнарны, юкмы? Бәлки син аны, бәлки түгел, син аны белмисең дә, күргәнең дә юк, ләкин син аны яратырга тиеш. Андагы кардәшләрне син яратырга тиеш. Тәвәддихим Аларның яратуларының мисалы ди. Мөселманнарның бер-берләрен яратуларының мисалы ди. Вә тарахумихим бер-берләренә рәхимле, шәфкатьле булуларының мисалы ди. Аннары әйтә вә таатуфихим бер-берләренең хәлләрен аңлау буенча мисалы ди. Димәк, бер-берләрен яратулары, бер-берләренә мәрхәмәтле булуларына мисал һәм бер-берләренең хәлләрен аңлауга мисал китерә. Кәмәсәлил җәсәдил вахид. Бер тән шикелле ди. Тән. Менә әгәр чәчеңнең бер бөртеген алып тартсаң, тарта башласаң, Сизәме, юкмы? Сизә. Аны нәрсә сизә? Тән сизә. Нерв җепләре аша тән сизә. Чиртсәң дә сизә. Бер чыра керде, сизә. Бармагыңа чыра керде, аны организм сизде. Һәм андагы бөтен тәнеңдәге организмдагы гаскәр аны төртеп чыгарырга бөтен көчен куеп, шушы ярага, ярага һөҗүм итә һәм шушы чыраны төртеп чыгара башлый. Җәмәгать бу мөселманнарның мисалы. Әгәр дә ди, идә иштәкә минһә удвун, минһу удвун, әгәр дә шушы тәндәге ди бер әгъза авырта башласа ди. Тәдәга ләһу сәирул җәсәди. Калган тәндәге әгъзалар аңа кушылышып авырта башлыйлар ди. Ничек иттереп? Биссәһәри, йокысызлык белән, йокы кача бөтенләй, вәл-һуммә һәм лихорадкалар белән, югары температуралар белән ди, шушы организм керешкән шикелле, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм 1400 ел элек әйткән, температуралап, тәннәр кызышып, шушы Тәндәге бер кисәк авыртканга күрә, бөтен тән авырта башлый, ди. Җәмәгать, әгәр дә синең тәнеңдәге бер әгъза авыртып, ул аны сизмәсә, димәк, ул тәнеңнең өлеше үлгән дигән сүз, нерв җепләре юк. Кайвакытта була бит, җәмәгать, шушындый кисәләр, ләкин ул аны сизми. Җәмәгать мөселманнарның араларында менә шушындый күренми торган җепләр бар. Менә шушы җепләрне Аллаһ Тәгалә тоташтырган безнең. Менә җәмәгать бүгенгесе көндә шушы хәлләргә борчылмаган өчен, авырамаган өчен, авырамаган кешеләр Йөрәкләре теткәләнмәгән, еламаган, сыкрамаган кешеләр, әлбәттә, юк бүгенгесе көндә. Әгәр дә бар икән, ул кешеләр күз алдына китерә алмыйлар үзләренең гаиләләрен. Күз алдына китерик, җәмәгать. Бу хәл безнең илдә булса, Алла сакласын. Өстеңә бомбалар ява торган булса, һәм син эзләп йөрисең шушы җимерекләр арасында газиз балаңны, газиз улыңны, газиз кызыңны, хатыныңны һәм таба алмыйсың, җәмәгать. Һәм бер вакытны табып чыгарасың. Хәл, җәмәгать, менә бу нәкъ шушылай. Син андагы хәлләрне күз алдына китерү өчен үзеңнең балаларың белән, хатының белән, якыннарың белән күз алдына китерергә тиеш, чагыштырырга тиеш шулай иттереп. Менә бу мөмин мөселманның бурычы менә бу. Сострадание. Һәм менә инде җәмәгать без инде булыша ала башладык бүгенгесе көндә. Бүген Татарстан Республикасының, республикабызның рәисе, ягъни президенты Миннехановның Указы буенча, Диния нәзарәте белән берлектә шушы Палестина мөселманнарына ярдәм күрсәтү өчен счетлар ачылды. Зәкят фонды бар, хәйрия фонды бар. Менә без үзебезнең җәмәгать көчебезне, менә шушында бердәмлегебезне шушында күрсәтә алабыз. Менә бу җәмәгать мөселманнарның нинди икәнлеген күрсәтә торган әйбер. Менә шушы авыр вакытларда Аллаһ Тәгалә шушы илне генә түгел, бөтен дөньяны сыный. Ул болай гына түгел, җәмәгать. Бер әйбер дә хикмәтсез эшләнми. Менә без хәзер үзебезнең тормышыбызны, рәхәт тормышыбызны күз алдына китердек тә, һәм аларныкын күз алдына китердек. Һәм елап утыра торган, менә шушындый йөрәк илләре сыкрый торган кешеләргә бу шушындый ярдәм итү ысулының ачылуы ул шатлык. Бер яктан кайгырабыз, икенче яктан ил күләмендә аларга ярдәм итү Сәбәбе ачылды, ысулы ачылды, әлхәмдүлилләһ. Һәм без шушы юлга шатланышып, шатланышып, әлхәмдүлилләһ. Минем хатыным исән, балаларым исән. Кияүләрем, киленнәрем, туганнарым исән. Ашарга ризыгым бар, кияргә киемем бар. Бомбалар төшеп шартламый, пулялар сызгырмый. Дип әйтеп, шатланып, шатланып, шушы кардәшләребезгә инде исән калган, йортсыз, җирсез, киемсез, медикаментларсыз калган шушы кардәшләребезгә ярдәм итү юлы ачылды, җәмәгать. Йөрәк өзгеч бит, җәмәгать, бу. Махсус, хәтта әйтеп, без бит аларга әйттек, анда яшәмәгез, әзрәк северныйрак җиргә күчегез, без бу җирне бомбить итәбез хәзер, күчеп китегез дип әйттек бит. Дип әйтеп, хәйлә белән аларны күчеп китәргә мәҗбүр итеп, аннарысын шушы бер җиргә җыештырып, нәкъ шушы җиргә җыелган вакытларында аларны бомба астына тоттылар. Махсус җәмәгать эшләнә торган эш. Террористларга каршы түгел. Геноцид. Чиркәүләрне дә бомбага тоттылар. Мәчетләрне дә җимерделәр. Куркынычсыз урын эзләп, больницага, хастаханәгә җыелган кешеләрне шушында күреп, карап, махсус бомбить иттеләр, җәмәгать. Менә без инде нәрсә эшли алабыз? Үзебезнең булдыра алган хәтле ярдәмебезне күрсәтә алабыз, җәмәгать. Аллаһ субханаху ва тәгалә шушы сынауларны аларга да көчле иман белән, көчле рух белән узып, без мөселманнарга да кайсы гына илдә яшәсәк тә, алар белән бергә булып, теләктәш булып, догаларыбызда ни кайчан догага кулыбызны күтәрәбез, шушы вакытта догадан калдырмаган хәлебездә, сәҗдәдә вакытларыбызда, төнлә йокыдан торып, намаз укыган вакытларыбызда кулларыбызны догага күтәреп, Раббым Аллаһ, аларга ярдәм бир, дошманнарын җиңәргә ярдәм бир, дошманнарга каршы торырга көч-куәт бир, дип әйтеп, дошманнарын һәлак ит дип дога кылган вакытларыбызда, җәмәгать, менә шушы вакытта без үзебезнең теләктәшлегебезне һәм үзебезнең бердәм икәнлегебезне күрсәтә торган вакытлар. Һәм инде мал белән. Ул аларга, җәмәгать, бик кирәк хәзергесе вакытта. Аллаһ Раббыбыз һәр барчаларыбызга да хәерле, изге гомерләр насыйп итеп, үзе кушканнарны үтәп, тыйганнардан тыелып, мөселманнарга теләктәш булып, ярдәм итүче булып, терәк булып, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйткәнчә, Әл-муъмину лил-муъмини кәл-буньяни яшудду бәгъдуху бәгъда, дип әйтән, дип әйтә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм. Муъмин кеше ул муъмин кешегә, ди, бер бина кебек, ди. Кирпечләр берсен берсе терәп, ныгытып торган шикелле, ди. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм бармакларын шушылай иттереп берләштергән. Менә мөселманнар шушылай иттереп бергә булырга тиешләр дип әйтеп, кирпечләр шикелле бер-берсен ныгытып тора торган, бер-берсен терәп тора торган, тазартып тора торган кирпечләр шикелле бер бина шикелле булырга тиешләр дип әйтеп калдырган Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм. Аллаһ субханаһу ва тәгалә безгә шушындый сыйфатларга ирешергә Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тәгалә насыйп итсә иде. Акулу каули һаза ва астагфируллаһа ва лакум ва лисаирил муъминин вастагфируху иннаху хувал гафурур рахим. Әс-самигуд дуа. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر المجاهدين في كل مكان اللهم انصر المجاهدين في فلسطين اللهم انصر المجاهدين في فلسطين اللهم انصر المجاهدين في فلسطين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم دمر أعداءنا اللهم دمر أعداءنا اللهم دمر أعداءهم اللهم انصر المجاهدين في فلسطين ومزق أعداءهم كل ممزق اللهم مزق أعداءهم شر ممزق اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة.